Ну бу татарлар. Нормальный европача яши дә белмиләр. Арендага күпме акча түләп менә шу тәхетне алдым, әйме? Заманча булсын, кешечә булсын дип. Юк, утырмый бит шушында. Шушы кресло белән бергә мине өйләрендә бикләп чыгып качканнар. Ну мин ул юбилярны тапсам әйтәм әле, утыртам мин аны. Сценарийда язылган. Менә, юбиляр дәрәҗәсен белеп кенә, муенын төз тотып, күкрәген киереп, шушы тәхеттә утырырга дигән. Әллә нинди клиент эләкте бу, аңламыйм мин моны. Очрасын гына әле, әйтәм мин анарга хәзер. Утырмасаң креслога утыртырга кеше табам дим. Хөрмәтлем, хөрмәтлем, мин бит сиңа 50-гә җитәргә комачауламадым. Ник син минем эшне эшләргә комачаулыйсың, ә? Менә шу тәхеткә 5 минут утырып торганнан синең нәрсә, комың коела башлыймы әллә? Ансы да барды. Менә син утыртам дигән бер сүз чыгардың. Минем бер искә төште бер әйбер. Менә шушы 21 сезонда концертта миңа бер прокурор кеше, бер егет җыр язып бирде. Рафис Габделганиев дигән җегет бу. Казанның кайсыдыр районында эшли прокурор булып. Мине бер очратты да, Саудакевич, менә шушы җырны җырлагыз әле, пожалуйста, ди. Җырлагыз әле дип миңа бирде дә, мин моны бу җырны алып карадым да ташладым багажникка, нигә, бардачокка. Әйтәм, прокурордан җүнле җыр чыкмас. Соң бит прокурорлар бит усал халык инде теге, сәнгатьтән читтәрәк дип әйтик инде теге. Бер тапкыр тыңлап карасам, бик матур җыр килеп чыкты бу. Әлфредкә әйтәм, Әлфред, давай бу җырны эшлик, матур җыр бит бу. Мин әйтәм, мин мондый җыр җырлаганым юк әле. Шундый тыныч җыр. Ну, иң башта исеме охшады. Менә, ну, настоящий прокурор. Тегенең прокурорлыгы шигъриятенә чыккан. Соңгы очрашу дигән җыр. Әйтәм, настоящий прокурор. Әле бер көн, монысы шаяру түгел, булган хәл. Әле бер көн миңа шалтырата. Садакич, сез минем турыда шулай дип сөйләгәнсез икән, мин үпкәләмим инде, сезнең авыздан чыккан сүз һәрберсе реклама, рәхмәт. Тагын да бер җыр яздым, ну монсыннан да кызык булыр дип уйламаган идем. Тагын бер җыр яздым, шушы теманы ни дип куәтләп башкара алмассыз микән шушы җырны? Охшаса җырлагыз әле, пожалуйста, ди. Нинди җыр дигәнем, мин утырам дигән. Чак кына үзгәртмәдем, Рәфис. Дөрес түгел, әйтәм. Бер булгач, прокурорча булсын, яз, исемен үзгәрт, димен. Ничек ди? Мин утыртам, дип язмый әйтәм җырны. Шуңа күрә син утырам, утырам, утыртам. Әле миңа Сезнең өчен бит бу. Әле утырам дигәннән миңа бүген тагын бер искә төште бер берәү котлый мине берәү. Кем икәнен әйтмим, бик итагатьле, тәртипле кеше, аннан бу сүз чыгар дип уйламаган идем. Әзей, сиңа тазалык, әзей дигәч инде беләсез инде, кайсы яктан. Әзей, сиңа исәнлек, саулык, юбилей белән котлыйм, сиңа барып булмый инде, чакырмадың, кешеләрең күптер, рәхмәт, булганың өчен рәхмәт. Мин сиңа телим тазалык, урысча әйтә, чтоб тебе посадили на 101 году твоей жизни в тюрьму за изнасилование, ди. Ә мин андый котлауны ишеткәнем юк иде. Син бу тәхет турында кил, үскәнем, борчылма. Тәхет ул аның утыр кешесе бар. Но бит анда лаеклылар гына утырырга тиеш. Лаеклылар. Без бу сәхнәгә, Камал театры сәхнәсенә лаексыз кеше чыкмый, үскәнем.